Hayırlı irte, ilning tüp teлеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири, безнең бүгенге чыгарылышта. Ул көн тагын җитте. Бүген Татарстанның югары уку йортларына кабул итү кампаниясе старт ала. Ак гөлләрдән җан җылысы алып, Казанда үткән ел табибы Ак чәчәкләр республика бәйгесендә елның иң яхшы табибларын билгеләделәр. Яулыгыңнан таныйм сине. Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында үткән гадәти булмаган чарадан безнең репортаж. Бүген Татарстанның югары уку йортларына кабул итү кампаниясе старт ала. Чыгарлыш сыйныф укучылары документларын читтән дә тапшыра ала. Быел аларны почта аша университет сайтына җибәрергә дәүләт хезмәте сайтында да кабул итәчәкләр. Әмма әлегә мондый мөмкинлек илнең 5 югары уку йорты өчен эшли. Шуларның берсе Татарстанның Казан федераль университеты. Югары уку йортларына кабул итү кампаниясе 25 июльгә кадәр дәвам итә. Вузны сайлау мөмкинлеге студентларга 3 августка кадәр булачак. Казанның барлык мәктәпләре һәм балалар бакчалары саклык төймәләре белән җиһазландырылган. Әлеге мәгълүматларны мэриядә узган киңәшмәдә яңгыраттылар. Шунда ук виртуаль мониторинг үзәге булдыру турында да сөйләделәр. Бу бердәм үзәк куркынычсызлык системаларының төзексезлеген күзәтергә мөмкинлек бирә. Аңа 300 артык мәгариф оешмасы тоташтырылган. Соңгы 3 елда Казанда гына да мәктәпләрдә һәм бакчаларда куркынычсызлык чараларын көчәйтүгә 600 миллион сумнан артык акча юнәлдерелгән. Бу атнада, ягъни 24 июньдә башкалабыз Казанда республика Сабантуй узачак. Күңел ачу чаралары 3 майданчыкта барачак, әмма бәйрәм тантанасы инде 23 июньдә традицион от чабышларыннан башлана. Алар сәгать 4-кә билгеләнгән. Оештыручылар 14 мавыктыргыч йөреш вәгъдә итә, икенче көнне 24 июньдә бәйрәм Тынычлык торак массивы янындагы каенлыкта, Дәрвишләр бистәсендәге каенлыкта, Аккыш күлендәге урман парк зонасында узачак. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында Сабантуй бәйрәме йолаларга багышлана. Оештыручылар әйтүенчә, быел Сабантуй гаилә бәйрәме генә түгел, беренче чиратта кунакларны татар мәдәнияте тарихы белән таныштырачак. Башкалабыз кунаклары үзләрен һөнәрчеләр, осталар ролендә сынап карый, шулай ук татар биюләренә өйрәнә алачак. Милли элементларны казанлылар үзләре дә кертә ала. Казанда Сабантуй бәйрәме 4 урында үтәчәк. 23 июньдә кичке сәгать 16-да Казан ипподромында ат чабышлары, 24 июньдә Аккыш күле паркында Мирный бистәсендә, Дәрвишләр бистәсендә бәйрәмнәр үтәчәк. Һәр майданчыгында милли көрәш, уен бәйгеләр һәм төрле мастер-класслар үтәчәк. 21 июньдә Казанда тагын бер борынгы йыла Сабантуй бүләкләрен җыю була. Беренче атлы арбалар 21 июньдә Дәрвишләр бистәсендә старт ала. Шул ук вакытта бүләкләр җыю бәйрәме Залесный һәм Салават күпере торак комплексларында узачак. 23 июньдә арбалар Казанның тарихи үзәге буйлап юлга чыга. Бу Кремль, Пушкин, Островский, Бауман урамнары буйлап Камал театр янында финишка киләчәк. Көндезге беренче яртыда концерт программасы башлана. Барлык җыелган бүләкләрне дә Сабантуйын оештыручыларга тапшырачаклар, алар исә үз чиратындагыларны бәйрәм бәйгеләрендә җиңүчеләргә бирәчәк. Быел без беләбез, безнең Сабантуй 24 июньдә булачак һәм 23 июньдә Сабантуйның иң гореф гадәтләренең иң гореф йоланың берсе бүләк җыю дигән чара йола ул безнең Казанда үткәрелә. Әлбәттә, бу адымның максаты ул иң беренчедән безнең яшь үсмерләрне, балачакларны шул гореф-гадәткә ияртү, бу гореф-гадәтләрне күрсәтү. Башка хәбәрләргә күчәбез. Әлеге һөнәрдә очраклы кешеләр булмый. Ел сайын башкалабыз Казанда ел табибы Ак чәчәкләр республика бәйгесе уза. Быел да Казан Экспо үзәгендә елның иң яхшы табибларын билгеләү өчен җыелдылар. Быел уникаль очрак номинациясына бер юлы 4 хастаханәдә вакылды. Җиңүчеләр турында алдагы язмада.
15-нче юбилей республика күләмендә уздырылучы ак чәчәкләр конкурсында катнашучыларны сәламлыйм. Сәламәтлек сатылмый, аны сәламәтлек саклау системасында эшләүче кешеләр ярдәме белән саклап кына була. Чаллы ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе хирурглары Россиядә беренчеләрдән булып кеше организмындагы иң зур кан тамырын протезга алмаштырды. Шуңа да уникаль очрак номинациясендә җиңүләре табигый. Ел табибы Акчәчәкләр республика конкурсына йомгак ясау чарасында республиканың элеккеге сәламәтлек саклау министры Марат Садыков искә алынды. Вафатыннан соң бирелгән Пирогов орденын хәләл җифте Динара Садыковага Владимир Путин исеменнән Татарстан Республикасы рәисе тапшырды. Гадәттәгечә, ел табибы номинациясендә җиңүчене дә Рөстәм Миңнеханов игълан итте. Шәрәфле исемгә Казан медицина университеты галимәсе Айнагөл Баялиева лаек булды. Моннан тыш Яшелүзән үзәк район хастаханәсенең бала тудыру бүлеге акушеры Елена Родионовага автомобиль ачкычы тапшырылды. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, табиб һөнәре иң катлаулы һәм зур фидакарлык таләп итүчеләрнең берсе. Ел табибы Акчәчәкләр республика бәйгесе авыр һәм фидакар хезмәтегез өчен тирән рәхмәт сүзләрен белдерү өчен тагын бер мөмкинлек. Тантанада шулай ук беренчел звеноның иң яхшы табибы һәм елның иң яхшы медицина хезмәткәре бүләкләнде. Мөршидә Җиһан, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Узган атна сәяси вакыйгаларга да бай булды. Республика Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин җәмәгать судьяларына таныклыклар тапшырды. Халкыбызның милли бәйрәме Сабан туе Түбән Кама шәһәрендә үтте. Кукмара районында Удмурт мәдәниятенең Гырон-Быттон бәйрәме узды. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә. Хәерле иртә, эфирда парламент хәбәрләре, студияда Гөлназ Ибраһимова. Республика Дәүләт Советының 44-нче утырышында тикшерелгән төп мәсьәлә узган елга үтәлгән бюджетны раслау булды. Бу хакта без алдагы атнада сөйләгән идек. Моннан тыш депутатлар Конституция Советы турындагы яңа законны кабул итте. Аерым муниципаль берләшмәләрнең шикләренә, шулай ук сайлау һәм экология кодексларына төзәтмәләр кертте. Созвездие Йолдызлык безнең заман фестивальләре, Сәләт, Форпост, Ватан хәрәкәтләре, Урам һәм атмосфера проектлары. Татарстандагы әлеге чаралар башка төбәкләргә дә үрнәк булып тора. Яшьләр эшләре министры Ринат Садыков республиканың 30 ел элек Россиядә беренче булып яшьләр турындагы законны кабул итүен искә төшерде. Әлеге документ яшьләр сәясәтен активлаштырырга мөмкинлек бирде. Бюджетның былтыргы күрсәткечләрен җентекләп тикшерделәр. Бюджетка барлыгы 453 миллиард сум акча кергән, 10 миллиард сумга күбрәк тотылган. Бюджетка кертелгән барлык законнар, дәүләт программалары үтәлгән. Парламентта яңа депутат өстәлде, ул Чаллының 20-нче электротехника сайлау округында өстәмә сайлауларда җиңеп чыккан Роста партиясе вәкиле Руслан Нигъмәтуллин. Депутатлар шулай ук Республика Конституция Советын төзеде, гамәлдәге сайлау һәм экология кодексларына төзәтмәләр кертте. Дәүләт Советы экология хисабы буенча Россия хөкүмәте рәисе Михаил Мишустинга мөрәҗәгать кабул итте. Республикада милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елына багышланган бәйрәмнәр дәвам итә. Узган шимбәдә Фәрит Мөхәммәтшин Кукмара районында Удмурт мәдәниятенең Гырон-Быттон бәйрәмендә катнашты. Удмурт халкы бу районда 30%-тан яшәүче халыктан өлеше зур. Димәк, аларның менә шушылай хезмәтчәнлеген рәхмәтләп, бәяләп, аларның халыкара дуслыгын бәяләп, телен, гореф-гадәтләрен, киемен, милләтен саклап калган өчен безгә рәхмәт. Якшәмбе көнне Түбән Камада Сабан туй гөрләп узды. Без әлеге бәйрәмнәрдә халыкның милли традицияләрен ничек саклауы белән кызыксындык. Нефть химиясе шәһәре тарихы Түбән Каманың горурлыгы. Сабан туе исә бар шәһәр халкын берләштерә. Авыл хуҗалыгы техникасы күргәзмәсе барысының да игътибарын үзенә җәлеп итте. Татар чәе белән сыйлану, утын яруда яки себерке бәйләүдә осталыгыңны күрсәтү электән килгән күркәм гадәт. Матур гореф-гадәтләр буыннардан буыннарга күчеп саклана. Бик искиткеч матур урында урнашкан Кама буенда. Анасын шунсы күңелле белән дә безнең дачалардан кешеләр бик күп киләләр тугына, дуслар киләләр. Һәм инде аның уникальлыгы тагын шул ук прологта. Бүгенге көндә аңа 1000 ярымнан 2000гә якын кеше прологка чыгып,
үзенең һөнәрен, шушы мәдәниятның торышын без инде шушы бәйрәм аркылы бирергә тырышабыз. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин республика рәисе Рөстәм Миңнехановның котлавын укыды, шулай ук чәчү батырларын һәм алдынгы терлекчеләрне хөрмәтләде. Районның авыл хезмәтчәннәре елның-елында продукция җитештерүдә уңышлы эшлиләр. Сабантуй бәйрәмен бәйрәм итәргә хокуклары бик күп. Түбән Камада авылда яшәүче халкының, шәһәр халкының, күп милләтле халкы нигә дигәндә уңышлары күзгә күренеп тора. Авыл хезмәткәрләренә рәхмәт әйтергә килдек. Республика җитәкчелеге исеменнән, рәисебез Рустам Нургали улы Миңнеханов исеменнән. Быелгы Сабан туеның үзенчәлеге атларда төрки халыкларының борынгы уены алдарыш булды. Анда иң көчле батыр җайдаклар катнашты. Авыл хезмәтчәннәре көне буе күңелле ял итте, яңа хезмәт көненә көч җыйды. Хәзер алар кырларда, болыннарда мал азыгы хәзерләүдә эшли. Техниканы уракка әзерлиләр, терлекчеләр җәй айларында күп продукция җитештереп калырга тырыша. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. 27 июньдә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил һәм республиканың хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы вәкилләре башкалабыз халкын кабул итәчәк. Шәһәр халкы үзенең кызыксындырган сорауларын бирә ала. Моның өчен 236 41 80 телефон номеры буенча алдан язылырга кирәк. Шулай ук Татарстанның башка районнарында яшәүчеләренә дә үз сорауларын бирү мөмкинлеге каралган. Алар онлайн форматта булачак. Июнь айында бик күп һөнәри бәйрәмнәр билгеләп үтелә. Шуларның берсе Россиянең ирекле янгын сөндерүчеләр көне. Олы Кайбыш районы әлеге бәйрәмне аеруча әзерләнеп көтеп алды. Чөнки смотр конкурс буларак оештырылган ирекле янгын сөндерүчеләр бүлекчәләре ярышы быел Кайбыш районында узды. Кайсы команда беренчелекне яулады? Бу турыда Мөршидә Җихан язмасында. Янгынга каршы көрәшүчеләр һөнәре иң авыр һәм җаваплы һөнәрләрнең берсе. Алар үз гомерләрен куркыныч астына куеп, ут астына керә кешеләрне коткара, мал-мөлкәтләрен саклап калу өчен көрәшә. Бу җәһәттән республиканың ирекле янгын сөндерү бүлекчәләре арасында үткәрелгән смотр конкурсларының әһәмияте бермә-бер арта. Бик мөһим, чөнки районда бар кичкенә генә авыллар, ул авылларга барып җитәсе бик авыр. Инде менә һәрбер авыл җирлегендә безнең шундый теркем оешкан дип әйтергә кирәк. Без инде районыбызның тарафыннан һәр вакыт мөмкин хәзер матур иттереп аларга ярдәм итәчәкбез. Әлеге чара Татарстанда 13-нче тапкыр уза. Смотр конкурста катнашучыларга Мәскәү кунаклары, Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы вәкилләре, район халкы күңелдән теләктәшлек белдереп, көч дарман биреп торды. Ярышлар 2 этапта үтте. Беренчесендә йөгереп барып койма аша чыгарга һәм зыян күрүчегә беренче ярдәм күрсәтелсә, икенчесендә янгын насослары аша махсус билгеләнгән урынга су сиптерелде. Өлкәннәрдән яшьләр дә үрнәк ала. Янгын сөндерүче һөнәрен яшьләргә җиткерүнең шушындый смотр конкурслар иң үтемле чарасы. 9 класс булып инде имтиханнар бирәбез. Тыгыз булса да монда чыгарга булдык. Без бу конкурсны бик яратабыз, көтеп алабыз. Кунакчыл Кайбыш төбәге смотр конкурс белән беррәттән кече Сабан туе да оештырган. Әйдәгез, хуш килдегез. Безнең бүгенге бәйрәмгә түрегә рәхим итегез. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләре елы күңелгә аеруча кереп калсын әле дип тырыштык ди Лилия Сафина. Без инде менә бүген биредә татар халкының милли гореф-гадәтләре белән, аның кунакчылыгы, аш-сулы стиле белән бергә шул әйберләребезне шунда кунакларга күрсәттек. Смотр конкурс Бөтен Россия ирекле янгын сөндерү җәмгыятенең Кайбыштагы бүлеге һәм район мәгариф бүлеге белән берлектә үткәрелде. Бүген монда 45 иң булган иң яхшы команда катнашалар. Безнең традиционный бүләк пожарный машина, кем беренче урынга, икенче урынга прицеп, өченче урынга мотопомпа. Барлык командаларда ныклап әзерләнеп килгән, әмма шулай да форсат буйлы Кайбыш районы Шүти авылы җирлеге командасына хәер хаклы булды. Алар беренче урында. Димәк, өр-яңа ЗИЛ-131 янгын сөндерү машинасы да аларныкы. Җиңүче командалар Россия күләм ирекле янгын сөндерүчеләр смотр конкурсында катнашу хокукын яулады. Мөршидә Җихан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, махсус Кайбыш районыннан.
1941 елның 22 июне кешелек тарихында иң дәһшәтле сугыш, Бөек Ватан сугышы башланган көн. Бу көн илебездә хәтер һәм кайгы көне буларак ел сайын билгеләп үтелә. Республикабызда җиңү көнен якынайткан Бөек Ватан сугышы ветераннарының саны да елдан-ел кими бара. Шундый каһарманнарның берсе турында берничә минуттан соң сөйләп һәм күрсәтеп үтәрбез. Бездән аерылмагыз. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Республикада игълан ителгән милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елында күп кенә чаралар уздырылып килә. Шундыйларның берсе Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында үтте. Биредә Акчарлак газетасы тарафыннан оештырылган «Яулыгыңнан таныйм сине» дип исемләнгән бәйгенең җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы булды. Чарадан Фәннур Хәсәнов репортажы. Яулыкларда татар халкының тарихы чагыла. Элегрәк безнең әбиләр, әниләр башларына өрпәк, өч почмаклы яулык һәм тастар ак киндердән киселгән заманча яулык бәйләп йөргәннәр. Ләкин яңа төр тукымалар барлыкка килү белән фабрикада эшләнгән яулыклар киң таралган. Фабрикада эшләнгән дүрт почмаклы яулык бүгенге көндә гадәти баш киеменә әйләнә. Безнең татар халкы һәр вакытта аралашырга тиешле, үткәннәрне искә алырга тиешле. Күмелгән тарихларны актарып, шушылай халыкка җиткергән өчен, аралашкан өчен катнашучыларга бик зур олуг рәхмәтемне тапшырасым килә. Бу үзенә күрә дәрес алабыз без. Үткәннәрне искә алып, хәзерге заман белән чагыштырып, хәзерге тормышыбызның кадерен белергә ярдәм итә торган очрашулар бу. Конкурста катнашу өчен Акчарлак газетасының укучылары яулык белән бәйле истәлекләре турында шигырьләр яки хатлар язарга тиеш иде. 300-дән артык хат килә. Бәйгедә җиңүчеләргә беренче, икенче һәм өченче урыннар бирелде. Һәм шулай ук редакция хезмәткәрләре тарафыннан уңышлы дип саналган эшләрнең авторлары да бүләкләнде. Истәлекле бүләкләр, яулыклар, спектакльгә чакыру билетлары һәм ташламалы карталар тапшырылды. Конкурсның төп максаты да яулыкның татар хатын-кызлары тормышындагы роле, аларның матурлыгын, сафлыгын, зәвыклыгын күрсәтеп торучы мөһим бер әйбер булуын күрсәтү ди оештыручылар. Яулык белән бик күп вакыйгалар бәйле. Безгә шундый күп хатлар килде. Ул хатларны күрсәгез сез, менә тетрәнмичә, җыламыйча, шатланмыйча, ул мәхәббәтнең көчлелегенә ышанмыйча укып булмый. Яулыгыңнан таныйм сине дигән шушы безнең бәйге. Бу әле моның белән генә бетер дип өметләнмибез. Һәм ниһаять җиңүчеләрнең исемлеге дә игълан ителде. Беренче урын Халиса Гилмуллина, икенче урын Нәзилә Вәзизова, өченче урын Сания Низамова. Чакыргач бик күңелем булды инде. Теге беренче, икенче, өченче урын булмаса да, мин бик куандым менә шуңа. Шул әбиемнең 38-нче елда әбием алган шәл яулык минем әле ул сандыкта тора. Менә 2001 елдан бирле чыга Акчарлак, чыга башлаганнан бирле безгә халык хат яза. Менә бу халык белән аралашып эшләү әлегә хәтле дәвам итә. Мин моңа бик шат, менә бүгенге бәйгедә шуның бер нәтиҗәсе. Ефәк җепләр белән шигелгән ак яулык, татар яулыгы, сафлык билгесе. Ак яулык кебек күңелләребез дә, хыялларыбыз да керсез, ак булсын диясе генә кала. Фәннур Хәсәнов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. 1941 елның 22 июне кешеләр тарихында иң дәһшәтле сугыш, Бөек Ватан сугышы башланган көн. 4 ел дәвам иткән сугыш җиңү белән тәмамланса да, бу көн илебездә хәтер һәм кайгы көне буларак ел сайын билгеләп үтелә. Киләсе видеозмабызда җиңү көнен якынайткан Бөек Ватан сугышы ветераны, Апас районының Шәмбалыкчы авылында яшәүче Зиннәт Хәйруллин турында. Бу көннәрдә ул үзенең 100 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Бер гасырлык юбилее уңаеннан РСФСРның мәгариф отличнигы Зиннәт ага күп котлаулар, бүләкләр кабул итте. Шәмбалыкчы авылында яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераны Зиннәт Хәйруллинга 100 яшь. Район башлыгы Айрат Җиһаншин бу уңайдан Аксакалның өенә килеп, Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнехановның котлауларын ирештирде. Шәхсән үз исеменнән дә теләкләр юллап, олы хөрмәтен, рәхмәтен белдерде. Бөек Ватан сугышында катнашып, бик җиңү алып кайткан өчен безгә исәнлек, саулык. 9 майда сүз биргән идек сезнең 100 еллык үткәргә язсын дип. Рәхмәт, шулай булсын, амин.
100 яшьлек Бөек Ватан сугышы ветеранына Россия Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйльметдиновтан да котлау телеграммасы килгән. Бер гасырлык юбилейын Зиннәт ага райондашлары белән бергә каршылый. Безнең ветераннар исеменнән шушындый рәхмәт хаты бирәсем килә. Чөнки сез безнең өчен бик кадерле, бик хөрмәтле, бик кирәкле кеше. Шулай исән сау булыгыз. Без алдынгылар хәрәкәтенең актив укучылары, сезгә сәламәтлек, тыныч, бәхетле гомер телибез. Зиннәт Хайруллин 1941 елның 25 августында фронтка китә. Беренче сугышчан чыныгуны ул Мәскәү янында барган сугышларда ала. Мәскәү, Калуга, Смоленск, Калинин, Брянск өлкәләрен, Белоруссия, Польшаны азат итүдә катнаша. Хәрби хезмәттән 1947 елда гына кайта ул. Хөрмәтле бергә эшләгән укытучылар, хөрмәтле һәр вакытта да ярдәмгә килә торган авылдашларым, райондашларым, медицина хезмәткәрләре һәм башкалар. Сезгә үземнең исеменнән олы рәхмәтемне белдерәм. Мондый дәрәҗәгә мин бәлки лаеклы да түгелдер. Күрәсең, минем эшләремне бәяли беләләр. Зиннәт ага сугыштан кайткач үзенә укытучы һөнәрен сайлый. Ябалак һәм Мурзалар авылы мәктәпләрендә бик күп еллар балаларга география, астрономия фәннәрен укыта. Аның эшләгән елларындагы матур почерклары, ул төзегән расписаниелар, аның укытучылар белән эшләгән манералары, шуның хәтле менә безгә бүгенге көндә дә инде ничәнче буын яшь кешеләргә дә үрнәк булып тора. Бик искиткеч кеше ул Зиннәт абый. Авылда эшләп килүче Фәхри Нәсретдинов һәм Бану Вәлиева музеенда 1993 елда Зиннәт Хайруллинның тырышлыгы ярдәме белән ачыла. Ул биредә 16 ел җитәкчелек итә. Бу вакыт эчендә шәхесләр турында бай материаллар, бик күп экспонатлар туплый. Ул үзен бик ничек дип әйткәндә дисциплина белән тота. Ул бер вакытта да тәмәк тартмаган, аракы эчмәгән, бөтен ничектер шундый график дип әйтеп булмый, ничек дип шундый. Үзенең тәртибе белән торган инде менә шулай. Зиннәт ага Хайруллинның бүгендә зихне үткен, хәтере яхшы, акылы камил. Үткәннәрне түкми-чәчми сөйләп бирә. Дәһшәтле елларда утлар сулар кичкән, бар гомерен балаларга белем, тәрбия бирүгә багышлаган аксакал чыннан да олы хөрмәткә лаек. Эльза Ахмәтҗанова, Гөлнас Вәлиева, Гадел Галиев, Татарстан яңалыклары, Апас районы. 19 июньдә бөтен дөньяда күбәләкләр көне билгеләп үтелде. Башкалабыз Казанның күбәләкләр паркында да дөньяның төрле нокталарыннан килгән күбәләкләрне күрергә мөмкин иде. Табигатьнең матур бизәкләрен Искәндәр Гыймалдинов та күреп кайтты. Нәкъ күбәләкләр кешенең күңелен кечкенә чакка кайтара һәм күбәләкләр паркында казанлыларга әлеге бүләкне ясадылар. Кунаклар бу бәйрәмгә читтән торып та катнаша һәм призлар өчен көрәшә ала иде. Чарада катнашучыларның күңеленә тиярлек мизгелләр күп булды. Шундыйлардан күбәләкләр бәйләме һәм үз өеңдә үстерергә мөмкин булган тере күбәләк курчаклары. Балаларга мастер-класслар күрсәтелде. Алар кулдан ясалган күбәләкләрне буярга һәм ясарга өйрәнделәр. Дубайда булдык, һәм анда Butterfly Garden дигән бик зур күбәләк паркында булдык. Мин дә шулкадәр тәэсирләнеп чыктым. Беләсез, анда шундый тыныч музыка, анда күбәләкләр ишеп йөриләр. Балалар, әниләр үзара шундый дустана мөнәсәбәттә. Һәм шунда Казанда мондый күбәләк паркы әле юк иде. Бу мен Россиядә бу 3нче күбәләк паркы Мәскәүдә, Питерда һәм Казанда бар. Шуңа менә әлеге матур уңай эмоциялар белән, әлеге шаккатыш хис кичерешләр белән бүтән кешеләр белән дә булышасыбыз калды. Шуңа күрә без менә Филиппин тауларыннан, Көньяк Америкадан күбәләкләрне алып кайтып, аларны да әлеге мөгъҗизалы күбәләк дөньясына алып керәбез. Butterfly Garden'da балалар күбәләк канатындагы уникаль рәсемнәрне зур кызыксыну белән карыйлар. Аларның яшәү рәвешен өйрәнәләр, дистәләгән сораулар бирәләр. Ата-аналар белән бергә күбәләкләргә сокланалар. Искәндәр Гыймалдинов, Искәндәр Төмәнев, Татарстан яулыклары.
Hürmetli televizor караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Берничә минуттан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студияга кунакка Казанда яшәп иҗат итүче шагыйрә, җырлар авторы Лилия Хисаметдинованың килүе көтелә. Ә мин Шулпан Амири сезгә хәерле имин көннәр теләп, бүгенгә сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.